Хәерле көн балалар. Сезне янәдән күрүемә мин бик шатмын. Бүгенге дәресебезнең темасын белер өчен сезгә кичкенә генә әкият сөйләп китәсем килә. Борын заманда яшәгән ди ике дус, табигать һәм кеше. Алар бик тату яшәгәннәр. Табигать кешене ашарткан, эчерткән, киендергән, дошманнардан саклаган. Дусты авырса, аны шифалы үләннәр, җиләк-җимеш белән дәвалаган. Кеше чәчәкле болыннарда йөргән, кошлар тавышын тыңлап хозурланган. Шелтәрәп аккан чишмәләрдән су эчеп, сусавын баскан. Шулай итеп, кеше көчле баһадир булып җитлеккән. Көннәрдән бер көнне кешене бу уңайлы тормыш туйдырган. Ул табигатькә каршы баш күтәргән. Аның болыннарын таптаган, агачларын кискән, урманнарын яндырган, елгаларны пычраткан. Табигать ямьсезләнгән, эчә торган сулар кипкән, шифалы үләннәр сулган, сайрар кошлар тынган. Кешегә бик күңелсез калган. Ул яңадан дуслашырга дип табигатьне эзләп киткән. Күпме генә эзләсә дә, ул үзенең элеккеге якын дустын таба алмаган. Кеше үзенең ялгышын аңлаган. Дуслыкны яңадан кайтару өчен ул җиң сызганып эшкә тотынган. Тырышып, югалып баручы үсемлекләрнең, кошларның, хайваннарның, бөҗәкләрнең исемнәрен бер җыентыкка туплый башлаган. Һәм ул җыентыкны ул Кызыл китап дип атаган. Укучылар, бүгенге дәресебезнең темасы Кызыл китап белән бәйле. Без сезнең белән Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче хайваннарның, үсүче үсемлекләрнең Кызыл китапка кертелгән төрләре белән танышырбыз. Кызыл китап нәрсәне аңлата соң? Бик дөрес, Кызыл китап кисә түтесе булып тора. Кызыл китап халыкара табигатьне саклау берлеге тарафыннан 1964 елда гамәлгә куела. Бу китапка ашыгыч рәвештә яклауга мохтаҗ үсемлекләр һәм хайваннар, гөмбәләр турында барлык мәгълүматлар кертелә. Һәм хәзерге көндә ул Швейцариянең Морхе шәһәрендә саклана. Ләкин хәтта халыкара Кызыл китапка да сирәк үсемлекләрнең һәм хайваннарның барлык төрләрен дә язып битереп булмый. Шунлыктан һәр ил үзенең Кызыл китабын төзи башлый. Һәм безнең илдә беренче булып СССРның Кызыл китабы 1974 елда эшләнелә, Россия Федерациясының Кызыл китабы 2001 елда дөнья күрә. Укучылар, әгәр дә без Кызыл китапның битләренә күз салсак, аның битләре төрле төсләр белән күрсәтелгән. Хайваннар төрле төстә бирелгән. Мәсәлән, бар зәңгәр төс белән бирелгән хайваннар, кызыл төс белән бирелгән хайваннар. Алар нәрсә аңлата икән соң? Әйдәгез, якыннанрак шулар белән танышып китик әле. Кызыл битләрдә бик аз калган, үлеп битеп баручы төрләр кергән. Мәсәлән, төнбоек, Венера башмакчыгы, Амур тигры, ак барс, кызыл бүре һәм башкалар. Аларны үчетер өчен махсус питомниклар ясыйлар. Сары биттәге төрләр бик тиз югалып баручылар. Алар инде бик аз калган. Яшел биттәге төрләрне кешеләр саклап, үрчетеп күбәйткәннәр. Аларга хәзер бетү куркынычы янамый. Ак битләрдә аерым территорияләрдә генә яшәүчеләр. Аларны сакламасаң, алар бөтенләй юкка чыгачак. Сары битләрдә аз өйрәнелгән төрләр. Алар кешегә бик күренеп яшәмиләр. Укучылар, менә кара биттәге җәнлекләрне инде без җир йөзендә бүтән күрә алмыйбыз. Аларны кешеләр юкка чыгарган. Без аларның рәсемнәрен генә карыйбыз. Бу китапта без сакларга кирәкле җәнлек, үсемлек, бөҗәкләрнең рәсемен генә түгел, алар турында мәгълүмат та алабыз. Кызыл китап аларны өйрәнергә куша, аларны сакларга кирәк дип кешеләрне кисәтә һәм аларны саклау юлларын өйрәтә. Укучылар, әйдәгез бергәләп уйлап карыйк әле. Кызыл китапка кертелгән хайваннар, үсемлекләр ни өчен азайдылар икән соң? Әйе, бик дөрес. Кеше табигатьне пычрата, чүпләрен ташлап калдыра. Урманнарда янгыннар чыгара. Җәнлекләрне рөхсәтсез аулыйлар. Нефтьләр түгелә. Төрле заводлардан начар һавалар чыга. Булар барысы да инде безнең табигатькә зыян сала укучылар. Хәзер әйдәгез бергәләп уен уйнап алыйк.
Мин сезгә шигырь юллары укырмын. Әгәр дә сез шушы шигырь юллары белән килешсәгез, кул чабыгыз. Әгәр дә инде килешмәсәгез, тыпырдап алыгыз. Шикерткәне тоттым да банкага ябып куйдым. Ничек сайраганыңны карап утырыйм диеп. Ипи салдым капчыкка, киттем елга буена. Үрдәкләрне яратам, аларны мин ашатам. Урманга барып, мин керпе таптым. Кәрзингә салып, өйгә алып кайттым. Урманда балалар учаклар ягалар. Сүндерми учакны авылга чабалар. Сыерчык дустым килер дип, оя ясап куйдым мин. Сайрасын әле кинәнеп, мин дә торым сөенеп. Энҗе чәчәк җир тулы, җыйдык кәрзин тутырып. Әни сөенеп рәхмәт әйтер, шаккатыр безне күреп. Афәрин укучылар, булдырдыгыз, сез бик тапкырлар икән. Ә хәзер әйдәгез, Россиянең кызыл китабына кертелгән үсемлекләр һәм хайваннар белән танышып китәрбез. Кешеләр озак еллар дәвамында Арктика чүлләренең хайваннарын ак аю һәм моржны аулаганнар. Нәтиҗәдә алар Сирегәгә барып, Россиянең кызыл китабы битләрендә урын алганнар. Хәзер аларны аулау тыелган. Бу хайваннар Арктикада оештырылган тыюлыкларда махсус сакланалар. Россиянең кызыл китабы битләрендә тундрада тереклек итүче хайваннар да урын алганнар. Барыннан да бигрәк ак торна, кечкенә аккош, кызыл бүксәле казарка, шыңкар. Ауны тыю һәм тыюлыклар булды, барысы да аларны саклауның иң мөһим чаралары. Россиянең кызыл китабына урманнар зонасында тереклек итүче хайваннар да шактый. Мәсәлән, елга кондызы. Кайчандыр алар күп санлы һәм киң таралган булганнар. Ләкин шамасыз ау үз нәтиҗәсен биргән. Бүген көндә кондызларны кеше Сасьва тыюлыгында һәм аннан ерак түгел урнашкан махсус саклана торган табигый территорияләрнең бер формасында, ягъни заказникта саклыйлар. Дала зонасының күп кенә үсемлекләре һәм хайваннарына юкка чыгу куркынычы яный. Мәсәлән, Россиянең кызыл китабына бик матур үсемлек нечкә яфраклы чалма баш кертелгән. Кызыл китап битләрендә без эре дала чикерткәсен һәм безгә таныш кошлар купшы торна, дүдәк, дала бөркетен күрә алабыз. Россиянең кызыл китабына Кавказның Кара диңгез буенда үсүче кайбер үсемлекләр колхида чәнечкеле, колхида самшиты, җиләкле тиленарат кертелгән. Кавказның Кара диңгез яры буенда яшәүче кайбер хайваннар да эләккән. Мәсәлән, эре коңгыз, Кавказ бызылдавыгы. Кара диңгездә кайчак матур дельфин Кара диңгез афалинысын күреп була. Дельфиннарны аулау хәзер тыелган, ләкин диңгезнең пычрануы алар өчен төп куркыныч булып тора. Кара диңгез афалинысын дельфинарийларда һәм океанариумнарда тоталар. Бәхеткә алар анда яхшы үрчиләр. Россиянең кызыл китабына төрле табигый зоналарның үсемлекләр һәм хайваннар дөньясыннан күп төрләре кертелгән. Аларны җыю, тоту, аулау һәр җирдә тыелган. Үсемлекләр һәм хайваннарның сирәк төрләре тыюлыкларда сакланалар. Хайваннарның кайбер төрләрен питомникларда үрчетәләр. Укучылар, шуның белән безнең дәресебез ахырына якынлаша. Киләчәктә сез табигатьне саклаучылар, яклаучылар, яратучылар булып үсәрсез дип ышанам.
Бу җир йөзендә һәркем табигатьне яратырга, аны сакларга тиеш. Дәресебезне матур шигырь юллары белән тәмамлап, сезне икенче өлешендә, практик өлештә көтеп калам. Кызыл китап. Менә җир, безнең йортыбыз. Күршеләр бик күп анда. Йып-йомшак куяннар да, чуар матур боланнар да, усал бүреләр дә, агачларда бүреләр дә, бөдрә йонлы бәрәннәр дә, җитез, йомры әрләннәр, үлән, чәчәк һәм кошлар. Анда тагын без дә бар. Бу йортта һәммәбезгә дус тату булу кирәк. Бер-береңне рәнҗетмичә, яшик дуслар бергәләп. Сау булыгыз, укучылар. Киләсе очрашуларга кадәр.